Мен Рустам Гыйләҗев. Һәм мин сәләттә 2014 елдан бирле. Минем яраткан шөгылем ул авыр атлетика. Мин аны яратам, чөнки ул миңа көч һәм энергия биреп тора. Минем иң зур казанышым ул ел сәлкешнең финалына эләгү. Тормыш девизым нинди генә авырлыклар булуына карамастан һәр чак алга бару. Мин Хайва Диләрә. Сәләттә 2015 елдан яраткан фәннәрем җәмгыять белеме, тарих һәм татар теле. Минем иң зур казанышым ул Сәләт зәй клубын оештыру. Тормыш девизым мин булдырам. Мин Шигап Вилүсә. Сәләттә мин 2012 елдан бирле. Иң зур казанышларымның берсе ул халыкара фәнни гамәли конференцияда беренче урын алу. Һәм шулай ук созвездие йолдызлыкта республика күрәм беренче урынга лаек булу. Әтием белән әниемнең киңәшләренә мин һәрвакыт колак салам. Алар мине кичкенәдән тырыш булырга өйрәттеләр. Шуңа күрә дә минем тормыш девизым ул татар халык мәкале. Тырышкан табар, ташка кадак кагар. Мин Камилә Ризванова, сәләттә 2014 елдан. Минем яраткан шөгылем ул чит телләр өйрәнү, чөнки һәрбер тел ул дөньяга яңа караш. Минем иң зур казанышым ул татар телен халыкара олимпиадасында 2нче урын алу. Минем тормыш девизым ул кичтән хыял белән йокыга ятсам, иртән максат белән уяну. Мин Ли Коган. Мин фәнсәр мәктәбе укучысы. Булгар туган тел Атила Имәнкәй рухият сәлкеше. Һәм минем яраткан сәләт саба аланымда сары галстукка лаек булдым. Нәрсә белән мин шөгыльләнәм? Ышанмассыз, хоккей уйныйм. Иң зур казанышым ул лидер года конкурсында 3нче урын алу. Шулай ук республикабызны һәм сәләтне Россия күләмендә тәкъдим итү. Минем тормыш девизым үз-үзеннән көчлерәк бул. Мин Галимуллин Сабир. Сәләттә 2014 елдан минем яраткан шигырем шигырь сөйләү. Чөнки сөйләгәндә җанга рәхәт булып китә. Иң зур казанышым булып Сәмрух 2016 ел премиясында ел клубы номинациясендә җиңү яулау. Мин Шакир Диләрә. Сәләттә 2014 елдан һәм һәр елны мин сәләт санап аланына бардым. Минем иң яраткан шөгылем ул рәсем ясау. Чөнки мин рәсемнәремдә үземнең эчке дөньямны чагылдырам. Әлбәттә, әти-әниемнең киңәшләре минем өчен иң мөһиме. Чөнки алар мине барысыннан да яхшырак беләләр. Мин Шерва Нәргизә. Сәләт дөньясында мин 2013 елдан. Бүгенге көндә минем иң зур казанышым акватлон су астындагы көрәш буенча чемпион булу. Минем тормыш девизым ул һәрчак алга барырга һәм бер кайчан да бирешмәскә. Мин Кәримуллина Гөлзидә. Сәләттә 2015 елдан. Минемчә, иҗат кешенең күңелен баета. Шуның өчен мин иҗатны бик яратам. Минем девизым булайрак яңгырый. Нинди генә уңышларга ирешсәң дә, иманыңны һәм кешелеклелегеңне югалтма. Мин Тимерхан Шайхетдинов. Сәләт чараларында 2015 елдан катнашам. Минем яраткан 3 фәнем ул тарих, җәмгыять белеме һәм инглиз теле. Чөнки киләчәктә халыкара мөнәсәбәтләр өлкәсендә эшләргә телим. Иң зур казанышым һичшиксез бөтен Россия лидер 21 века бәйгесендә җиңүне саныйм. Шөбһәсез минем өчен аеруча әниемнең, яраткан әниемнең киңәшләре кыйммәтле. Тормышым буенча мин шундый сүзләр белән барам. Үткәннәргә үкенмичә, киләчәккә омтылыйм.